грызунов колевые. Если что, если здесь обнаружатся грызуны, они вот приклеются. Йорт подвалларында тышканнар һәм күселәр бармы юкмы икәнне белү өчен башта менә шундый махсус җилем куялар. Соңрак килеп тикшерәләр. Әгәр берәр кимерүче эләккән икән, агулау эшләрен башлыйлар. Менә бу Бауман урамындагы бер йорт подвалы. Күселәр йөгерешкәне күренми, тик профилактика чараларын алдан күрергә кирәк диләр. Дает нам возможность применять яды с умом. Без агуны теләсә ничек куймыйбыз. Башта бу урында чыннан да кимерүчләр бармы икәнлеген ачыкларга кирәк. Әгәр аларны табабыз икән, әлбәттә агулыйбыз. Кимерүчеләр аеруча көз һәм яз көннәрендә арта диләр. Кар эреп, җир кипшерә башлагач, алар үзләренә азык эзләп чыга башлый. Шуңа күрә хәзер бигрәк тә еш күренәләр. Ләкин күсе һәм тышканнарны бу вакытта гына түгел, ә ел әйләнәсендә ай саен агулап торалар. Действительно отмечается увеличение жалоб на наличие грызунов. Соңгы 2 атнада чыннан да кимерүчеләр күп дигән мөрәҗәгатьләр еш килә башлады. Алар хәзер туплану урыннарында, кешеләр яши торган йортлар янында арта. Кар эрегәннән соң чүпләр, ризык калдыклары чыга. Менә шуңа җыелалар да инде. Большое количество образуется свалок. Бу Бауман урамындагы Казан мәчесе һәйкәле. Патшабикә Елизавета Петровна заманында Казан мәчеләре иң елгыр һәм тышкан тотарга оста булып саналганнар. Шуңа күрә ул аларны хәтта Санкт-Петербургтагы патша сараена китерүләрендә сорый. Шуннан соң тышканнарның эзләре дә калмаган була. Ә хәзер кимерүчеләр белән махсус белгечләр көрәшә. Аларны агулап юкка чыгаралар. Күселәр һәм тышканнардан котылырга мондый чаралар гына ярдәм итәрме? Кимерүчеләргә каршы көрәштә мәчеләр яисә махсус агулау чаралары гына да ярдәм итмәскә мөмкин ди белгечләр. Чөнки күп очракта аларның таралуына кешеләр үзләре үк сәбәпче була. Мәсәлән, кошларга дип чәчкән җимнәр, эт-песиләргә калдырган ризыклар күселәр өчен дә җиңел табылган азык санала. Шуңа күрә йортлар янында очрыйлар, ә яларын гадәттә ташландык биналар, кеше бик йөрми торган урында ясыйлар. Если территории заброшенных зданий, они мало посещаемые людьми. Без ташландык биналарда да профилактика чаралары уздырабыз. Чөнки кимерүчләр качып калырга мөмкин, ә соңыннан тагын чыгалар. Шуңа күрә янәдән подвалларда да күренә башлыйлар. Ояларын күрсәк, агу салабыз да аларны ябып куябыз. 3-5 көн эчендә ул кимерүчләрне үтерә. Кимерүчеләр күп кенә ширләрне шул исәптән тышкан бизгәгендә тарата. Аларны агулап кына да юкка чыгарып бетерү мөмкин түгел. Тик шулай да профилактика эшләрен әле парк һәм скверларда, зиратларда да уздырачаклар. Инзира Хөсәйнова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.